гына рәсемеңде кытам күкрәгемә инәлеш миңа шул гына елдар үтеп тагын бер күрешә мөлдерәмә яшькә булырмын агылмайса инде туйгалмадым бит барыбер бергә булырбыз елдар үтеп тагын бер күрешә мөлдерәмә яшькә булырбыз агылмайса инде туйгалмадым бит барыбер бергә Яңгылыкты тоташтырыр йөрәгемнең аңга кылыбар көтәм әле калган өмөремдең үткәннәргә илтер юлы бар елдар үтеп тагын бер күрешә мөлдерәмә яшькә булырбыз агылмайса инде туйгалмадым бит барыбер бергә булырбыз елдар үтеп тагын бер күрешә мөлдерәмә яшькә булырбыз агылмайса инде туйгалмадым бит барыбер бергә булырбыз Йылма-йылыңа тулы моң гына рәсемеңде кытам күкрәгемә инәлеш миңа шул гына елдар үтеп тагын бер күрешә мөлдерәмә яшькә агылмайса инде туйгалмадым бит барыбер бергә булырбыз